Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бөрханова. Басу кырларда авыл хуҗалык эшләре тәмамлангач, районда уңыш бәйрәме уздыру күркәм гадәткә әверелде. Бүген игенчеләр, терлекчеләр энергетик мәдәният сараена зур тантанага җыелды. Хезмәт алдынгылары слетыннан безнең репортаж. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Татар халкының милли ризыгы чәкчәктән авыз итегез. Зәйдә зурлап уңыш бәйрәме билгеләп үтелде. Энергетик мәдәният сарае фойесында район аграрийлары җитештергән продукциядән күргәзмә урын алган иде. Шулай ук авыл хуҗалыгына багышланган стендлар белән танышырга мөмкин булды. Уңыш бәйрәменең тантаналы өлеше мәдәният сарае залында дәвам итте. Район башлыгы Разиф Кәримов авыл хуҗалыгының төрле тармакларында ирешелгән уңышларга тукталып, игенчеләргә фидакар хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Самое большое богатство района – это наши люди. Специалисты, механизаторы, которые делают все возможное для получения лучших результатов, и они, конечно, являются гордостью нашего района. Сәхнәгә бер-бер артлы хезмәт алдынгылары күтәрелде. Зәй Шикәр агрофирмасының тракторчы машинисты Дамир Бахаудиновка авыл хуҗалыгында фидакар хезмәте өчен медале белән бүләкләнде. Уңыш бәйрәмендә хезмәт алдынгыларына авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының, министрлар кабинеты рәхмәт хаты, район башлыгының мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Елның иң яхшы комбайнчысы исеменә 9 алдынгы комбайнер район башлыгы кулыннан иң яхшы игенче лентасы алдылар һәм 50 мең сумлык сертификатлар белән бүләкләнделәр. Елның үзенчәлекле булуына карамастан, быел район бөртеклеләрне дә шикәр чөгендерен үстерүдә дә яхшы күрсәткечкә иреште. Моның нигезендә иң беренче чиратта кеше факторы, алдынгы технологияләр кертү һәм аларны түгел үтәү ята. Авыл хезмәткәрләре бик тырышып эшлиләр, зур результатлар алалар. Шуңа күрә менә бүгенге бәйрәм инде ул авыл хезмәткәрләрен данлыклап, тәбрикләп китү чарасы. Хезмәт алдынгылары слетында котлау чыгышлары, концерт номерлары белән үрелеп барды. Район аграрийлары зур сәхнәләрдә хөрмәтләнеп, еллык эшкә стимул алды. Адилә Бөрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Зәйдә юл хәрәкәте иминлеге хакында сөйләштеләр. Комиссия утырышын район башлыгы алып барды. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Комиссия утырышында юллардагы иминлекне саклауга кагылышлы мөһим мәсьәләләр куелды. Соңгы 9 айда Зәй районы юлларында 297 юл хәрәкәте булган. Шуның өчесендә кеше гомере өзелгән, 28 кеше яраланган. Юл транспорт статистикасы белән Зәй районы буенча ЮХИДИ бүлеге башлыгы Рамил Гарифуллин таныштырды. По итогам 9 месяцев 2023 года на территории Заинского района у нас зарегистрировано 297 дорожно-транспортных происшествий с материальным ущербом. Из них 25 дорожно-транспортных происшествий с пострадавшими, в которых погибло 3 человека и 28 получили ранения. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года, общее количество ДТП с материальным ущербом у нас уменьшилось на 11 фактов. Юл хәрәкәтләрендә балалар җәрәхәтләнү мәсьәләсе утырышның игътибар үзәгендә булды. Кызганычка каршы күрелә торган чараларга карамастан, соңгы 9 айда балалар катнашы белән 5 авария булган. Шуларның 3-се җәяүлеләр. Пешеходы – это отрицательная сегодня оценка нашей с вами работы, дети – это 3 пешехода. На пассажиров надо влиять через родителей, это понятно. А вот 3 пешехода, один значит, на земле, а 2 значит, по вине этих пешеходов, это, конечно, четкая, жесткая отрицательная оценка нашей с вами работы. Утырышта шулай ук кышкы чорда юллар чистарту, мәктәп укучыларын транспортта йөртү, авыл җирлекләрендә юлларны төзекләндерү мәсьәләләре дә каралды. Киңәшмә автомобиль юллары хезмәткәрләре көне уңаеннан тәбрикләү белән тәмамланды. Атна башында яуган беренче карның фото-видеолары социаль шелтәрләрне тутырды. Гүзәл табигать күренешеннән соң шәһәр халкының тәэсирләрен белергә без дә Зәй урамнарына чыктык.
Әле яфраклары кыйлырга да өлгермәгән агачларда инде калын кар катламы. Ябалак карга сокланучыларның фото-видеолары социаль шелтәрләрне тутырды. Вчера выпал снег, было очень радостно. Мы вышли на улицу, кидались, было очень хорошее настроение. Мы все... Очень весело. Да, очень весело. У нас поднялось настроение. Кечкенә балалар гына түгел, өлкәннәр дә чын күңелдән беренче карга шатлануларын яшерми. Keyiflerim şunda iyi bu televizyondan karab turdım bütün yer appak. Мен kışını bik yaratam. Giyinip şıp gidersin karda, onun için rahatlanıp yaratam kışını. Көңіл шатлана инде сине, бірінші қорға ақлық бәхетті кейтерсін, оңышлар кейтерсін, бар кішіге сау сәлемет болырға насип болсын. Берәүләр кар баба ясы, икенчеләр тәгәрмәч алыштырырга киңәш итә. Беренче кар машина йөртүчеләргә дә кыенлык тудыра. Мен неләрне резинаны алмаштырып койдым киштән үк. Бүген кабыздым да нормально. Гололед булса да уже шиповный койгач сизелмей. Гололед әйбәт. Тәгәрмәчләрне вакытында алмаштыра кирәк шуңа күрә. Халыкта беренче кар явып, бер айдан соң кар ятачак дигән сынамыш бар. Гидрометеорология үзәгендә кыш ноябрь уртасында гына киләчәк диләр. Әмма температура бу атнада салкын торачак. Төнлә 6 градус суык, көндез температура 0-ны күрсәтә. Яңгыр һәм юеш кар атна буена явачак, калынрак киенергә, уяулыкны арттырырга кирәк була. Юлларда бозлавык, кар буламыгы хасил булырга мөмкин. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Махсус хәрби операция игълан ителгән көннән алып зәйлеләр зур тырышлык күрсәтә. Кемдер егетләргә дип токмаш кисә, икенчеләр җылылык мишләре, окоп шәмнәре әзерли. Әмма маскировкалау шелтәрен үрүчеләр һәр авыл җирлегендә, шәһәр үзәгендә, иске зәйдәдә бар. Бистәдәге шелтәр үрү цехының эшчәнлеге белән без дә танышып кайттык. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Хәрби җырлар суза-суза әби апалар маскировка шелтәре үрә. Бу иске зәйдәге хәрбиләр өчен шелтәр әзерләү цехы. Декабрьдә изге күңелле волонтерлар төркеменә 1 ел була. Шул вакыт эчендә 185 шелтәр ясап, хәрбиләрне саклау өчен зур тырышлык куела. 5 декабря мы занесли доски и начали делать стойку. Никто не думал, что это день волонтеров. Скоро нам уже будет год. За это время уже наши девочки сплели 185 сетей, шили более 1000 трусов и бриджи для госпиталя. А еще у нас раньше готовили лапшу и чак-чак. Илдә сугыш барганда күпләр тыныч кына өйләрендә утыра алмый, үзебездән бераз булса да өлеш кертергә тырышабыз диләр. Шелтәр үрергә килүчеләрнең күбесе 60-тан узган хатын-кызлар. Иң улысы 85 яшь. Гөлүсә Сафина иртәнге сәгатьләрдән кичкә кадәр шелтәр үрә. Кияү дә сугышка киткәч, бәйрәм көн ял дими, аның һәр көне биредә уза. Башта мин кызыксынып кына килгән идем. Мен әйтәм, монда кешеләр нәрсә эшләр икән. Менә хәзер үрәбез, без аның нәтиҗәсен күрәбез. Менә шул самое главное. И менә бу отпускка кайталар бит. Менә без аларны кунакка чакыргаладык. Оларның күрсәгез сез менә күзләрендәге рәхмәт әйтүләрен. Кисәләр, үрәләр, әзерлиләр, әле тагын оста куллы апалар госпитальдәге егетләр өчен 1000-нән артык эшке кием тегеп озатканнар. Хәзер бакча эшләре бетте. Шуңа күрә инде менә хәзер монда инде киләбез от всей души, так скажем. Шундый дружный коллектив безнең. Бер-беребезне шулай нитәбез, хөрмәт итәбез. Маскировка шелтәре күп әйберләрдән каплап, гомерләрен саклап кала. Егетләрдән килгән рәхмәт сүзләре волонтерларны тагын да рухланып эшләргә этәргеч бирә. Вот она сеть сделана, она отмечена. 9 октябрьдән 22-сенә кадәр район янгын күзәтчелеге бүлеге 6 чакыру алган. Аның 2-се ялган чакыру булып чыккан. Берсендә ризык көйгән, икенчесендә файдаланылмаган бина яна. Икесендә янгын очрагы була. 21 октябрьдә шәһәрдәге бер бакчачылык ширкәтендә бакча йорты янган. 22 октябрьдә 17 сәгать 30 минутта 88-нче янгын сөндерү бүлеге шәһәрдә Ленин урамындагы бер күп катлы йорт фатирыннан төтен чыгу турында хәбәр ала. Биредә фатирдагы көнкүреш техникасы яна. Ике очракта да янгынның ни сәбәпле чыгуын ачыклау эшләре бара дип хәбәр ителә. 31 октябрьдә энергетик мәдәният сараенда Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Наил Дунаевны искә алу кичәсе узачак. Кичәдә күренекле якташыбызның гаиләсе, дуслары Галескер Камал театры артистлары катнаша. 30 октябрьдә Наил ага Дунаевның безнең арадан киткәненә 1 ел тула.
Ел сайын уздырылушы Ринат Фердиев истәлегенә көрәш турниры быел октябрь уртасында үткәрелде. Зейнең яшьлек без сарайына Республика Россия көрәшчеләре килде. 2 көн дәвамында барган бил алышлардан безнең репортаж. Яшьлек без сарайында милли костюмнардан егетләр, кызлар, талгын көй экранда Ринат Фердиев белән булган истәлекләр күрсәтелә. Элекеге район башлыгы истәлегенә көрәш турниры шундый мизгелләр белән башланды. Ярышларга мәртәбәле кунаклар, Ринат Фердиевның туганнары, дуслары, аның белән эшләгән җитәкчеләр, спорт ветераннары чакырылды. Мин көрәшләргә булайда көрәш күрсәтү мөмкин. Сау сәламәт булып, Зәй шәһәр бу чемпионнар шәһәре районы мөдәттә катнашкан бу ярышларда булган. Газиз Әлишевскә бик рәхмәт. Менә бүген шул мәдрәсәдә бәйрәм ишетәбез. 10 елга якын районны җитәкләгән Ринат Фердиевның спорт өлкәсендә дә эшләгән эшләре күп булды. Шуңа күрә олысы да, кечесе дә зур хөрмәт хисләре белән искә ала аны. Мы заслуженно гордимся этим значимым событием, на котором ежегодно название мастера спорта Российской Федерации борются сильнейшие спортсмены страны. С каждым годом расширяется география турнира, растет количество и спортивное мастерство участников. Ачылыш чарасында турнирны оештыруда зур тырышлык күрсәтүчеләр бүләкләнде. Зәй спортчыларына, тренерларга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Милли көрәшне үстерүгә зур өлеш керткән өчен Разиф Кәримовка Россия көрәш федерациясе формасы тапшырылды. Бишенче ел инде ярышлар бөтен Россия статусында уздырыла. Бу ярышларда җиңгән көрәшчеләргә Россиянең спорт остасына кандидатлык бирелү егетләрне тагын да рухландырып җибәрде. Турнирга Россиянең 12 регионы, Татарстанның барлык районнарыннан 260 көрәшче үз көчен сынарга килде. Быел беренче тапкыр Төркмәнстан спортчыларының катнашуы ярышларның дәрәҗәсен тагын да күтәрде. Турнир 2 көн дәвамында бер юлы 3 келәмдә барды. Иркен көрәш мәйданы көне буе хөкемдарлар сыбызгысыннан, тамашачы алкышларыннан шаулап торды. Россиянең башка төбәкләреннән спортчылар килү ярышның дәрәҗәсен күтәреп кенә калмады, яшүсмерләргә тырышып көрәшергә стимул истәде. Районыбызның иң оста көрәшчеләренең берсе дөнья чемпионы Радик Саляхов белән Башкортстан егете көрәшкәнне тамашачы зур кызыксыну белән күзәтте. İkinci tapkırdan, ikinci попыткадан деп әйтегенде, чиста җиңүгә иреште Салахов Радик Зәй. 130 килограмм авырлыктагы көрәшчеләр арасында чемпион исемен Радик Саляхов яулады. Җәмил Ибрахимов 60 килограмм авырлыктагы чемпион исемен алуга иреште. 65 килограммда 3нче урында Арслан Закиров калды. 80 килограмм авырлыкта бронза призер Булат Гадержин, 130 килограммда бронза призер булып Сергей Павлик калды. Һәр категориядәге бил алышулар тәмамлану белән җиңүчеләр һәм призерлар бүләкләнде. Ибрагимов Җәмил. Награждение производит Петр Сергеевич Розайкин. Айрат Рашидович. Айрат Рашидович, хәзер музыка кушаусын чыкканда. Уртагайды. Айрат Рашидович Мингасов, Ибрагимов Җәмилнең тренеры. Киеренке көрәш нәтиҗәләре буенча Татарстан районнары арасында команда зачетында 1нче урынны, Зәй районы командасы 2нче урынны Чаллы, 3нче урынны Әлмәт спортчылары алды. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Җомга чыгарылышын шуның белән төгәллибез. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зәй яңалыклар сайтыннан һәм безнең социаль шелтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.